Kayna kazan. Сәлем достар, бүгін біздің 27-ші Қазан қайны тапшыруы. Ол әлі де Тукай. біз бір Датасында. Біз әлі де шықмадық. Үйден бір атна. Конечно, сокал. Бір атна Радиф білән. Не бы Насима. Тәбесіне қатаны сұрай қашан кетешек енді ол. Аңғылам, что бізде самоизоляция болады. Қызғанышқа қаршы Радиф, біздің бүтін яңалықлар коронавирус белән бәйле. Һәм ниһаят бу атна шушы қараңғы дүнияда бір яктылык. Бізге үміт бар иде әдебиетке, мәдениетімізге, ұлық ижадшыларыбызға. Олар бізге берділер. Ниһаят біздің соңғы нидән алып, нәрсәле. Соңғы тапшырудан алып, онлайнға көше башладылар. Шулай бит. Тегесін яздырған әлі бір нәрсе де yok idi. Хәзер менә спектакльләр чыкты. Үзебез дә синең белән обзор ясадык имеш зургына. Мен шок каттым. Кичә мен Казан утларының Фейсбугына кирдем. Алар гадәттән дә бер теге обязаловка буенча яңгырлар чыгаралар. Ну, беләсең дә, теге элекке партия нәрсә әйткән. Аманда менә китаплар укыгыз. Менә ссылкалар китапларга. Менә без Казан утларында чыккан типа тынычландыргыч әсәрләр. Хәзер дә менә журналистлар сорыйлар, язалар, алар обзорлар хәзер әзерлиләр. Әлбәттә инде социаль шелтәрләрдә без синең белән беренче булып шундый обзор әзерләдек. Бик популяр булды ул. Ләкин менә әйтә башладым, бу коронавирустан кала ниһаят хәбәр чыкты. Тукай премиясына дәгъва кылучылар исемлеге билгеле булды. Һәм яңалык нәрсәдә? Фәүзия апа Бәйрәмованың быел 70 еллыгы. Без синең белән подкастта аның турында сөйләшкәнебез дә бар, шулай бит әйе. Мин әйткәнем дә бар, ул минем өчен беренче чиратта шундый язучы, чөнки романнарын укыдым, чынлап та ул бик профессиональ язучы. Һәм аны язучылар берлеге исемлегендә барган ул. Димәк, анда берничә кеше булган, һәм ул төшеп калган. Икенче тапкыр инде, бер тапкыр. Юк, беренче тапкыр ул төшеп калды, алмыйча калды. Ул лауреат булды. Ялгышмасам, шулай булдымы? Хәзер менә отбор, димәк, сайлап алу турым дип әйтелгән. Узмаган. Ну, монда күренә инде. Ну, бер нәрсә әйтергәм дә, сөйткәндә, әгәр дә ул кирсә исемлеккә, һәм димәк, дөресен генә бисәләр аңа bu кересенчә менә бу тискәр образ ул бит, ну, әгәр дә син Фәүзия Бәйрәмовна күрсәтсәң шул милләтче итеп 90-нчы еллардан да аш дип утырган апай дип, бу чынлап та син Татарстан образын теге имиджына бәрә. Әгәр син әйтсәң, карагыз, ул язучы, әйме, ул шәп китаплар язган, бик төрле китаплар әйткәндә, әйме, менә чөнки біз аның турында син сөйләшкән идек. Булган әсәре белән бәйле. Татарча диктант Татарстан вакытында инде. Һәм икенче бер нәрсә әйтәс кирәк иде. Ну, гомумән, әгәр мен сан укшанда теге комментларны инде бөтен газетларда инде, интернет сайтларда инде, әлбәттә инде нинди язучы булса инде ул, сез нәрсә инде бер без аның турында бер нәрсә белмим. Шул гурларны да бирәләр, типа, мин укымадым. Да, мен вот ничего на берега мөмкин. Радив синтездән шундай кызыклы комментлар экспертына әзерләнәсез. Ну, әйләнәчәксез. Теге кызыклы комментлар матур тавышын укырга. Ана кирәк. Һәм ну инде сөйләгәндә менә кешегә 70 яшь тулды, ул гомумән күп көч бирде. Әйме, сөйләгәндә аңлыйсың. Ну, без аңлыйбыз, кеше 70 яшенә җиткәч, бөтен гомерен менә бу теге сугышка биреп инде, әйме, әлбәттә башкача, яки аны буяртмаска да мөмкин дип әйткәндә, әйме, аның белән ризалашмаска мөмкин, ләкин ул чынлап та шәхес. Менә чөнки Тукай премиясендә шәхесләргә бирергә кирәк. Монда шәхесләр вакытта җитешмәй, как будто теге бар ите, ул теге чират шундый, кем хәзер үләчәк, әйдә тизәк бирик анага. За выслугу лет. За выслугу лет. Әйе. Һәм чөнки мәсәлән, һәрне ачасың исемлекне, карыйсың, элек кемгә биргәннәр итәсең. Ну, әйе, менә, пожалуйста, там. Файзулин. Булган бит вакытлар. Әйе, булган вакытлар. Хәзер аламыйсың. Хәтта мәсәлән, бу исемлекне бирсәләр иде, булсын сайт, шул алын кешеләр китаплары чыксанда, без аңлыйк башта, ну, хотя промо булсын инде бу җышларга. Бу между собой түгел. Бу ин билгеле бер премия, әйме. Бар теге безнең Державин премиясе, Горький премиясе, кем әле там. Муса Җәлил премиясе, ләкин нигә дә Тукай премиясе гына безнең инде бер менә дәрәҗәгә ия булган. Беренчедән 500 мең бирә. 500 мең. Һәм ну син көләсең, ни иҗат кешеләре бит аның. Юк, аңлашыла инде. Кызга.
Ул уйлый менә кара, мин 20 ел анда 30 ел яздым, эшләдем, фән белән шөгыльләндем. Чынлап та җитми һәм мин аптырыйм, нигә Фәүзия апа исеме кайчаннан алып шундый кара исемлеккә керде соң ул. Мин шуңа аптырыйм. Ул бит нәрсәле? Язучы буларак аны таныту, ул киресенчә, ничек әйтим инде, ул бөтен якка да файдалы. Кем аңа каршы кешеләр дә, начар комиклар язучы кешеләр. Минемчә, алар аның романнарын укымаган. Һәм тагын сәер параллель бу юлы Әсәрләрен. хәзер бөтен кеше, шундый безнең некрологлар чыга, Эдуард Лимонов үлгән инде. Эдуард Лимонов үлде. Һәм шундый түгел, ләкин бик шундый теге противоречивый персонаж инде, бер яктан ул классик образ бик килә. язучы, икенче яктан ул БП һәм фәлән. Анда һәм мин теге гадәттә карыйсың, син лентага кем вообще игътибар бирә мондай берге. Минем бөтен ярты лентам инде белмим нигә. Алар чынлап та китапларын укыган икән. Әйтәләр, менә зур кеше киткән икән дип һәм менә шул кандай әйтләр нигә без гомумән Лимоновны без аңламыйбыз. Без уйлыйбыз теге кемгәдер каршы булган, анда кем кеше алаткан инде, ул уйлаган кешеләрне ике төргә бүлгән дип. Зур шәхесләргә һәм кече шәхесләргә. Шундый теге динамик үзгәртүче һәм ул үзен шул беренче класска инде теркәгән һәм уйлаган башкалар типа, алар теге ничә атала инде, чернь. Кемгә кирәк булган. Ягъни вот просто Икенче сорт язучылар инде. Аны тоже аңламашка мөмкин. Ләкин менә ул шәхес булган. Һәм ничек тә сирдәсен. Ул язучы буларак Лимонов кеше анда истә калган нәрсә ул эшләгән 70-нче елларда, нәрсәдән теге байклар инде фәлән. Иксәгән. Һәм менә өчен икенче әйбер, анда кызыклы исем бар анда, Денис Осокин. Денис Осокин гомумән бәлки ул Гүзәл Яхиндан ары иң билгеле Казан язучысы. Казанда яшәмәгән, менә Казанда яшәүче бердән-бер шундый билгеле бер язучы, аның сценарийлар өчен фильмнар төшерелгән, һәм нигәдер ул анда утыра һәм бернинди өмет юк, ул алачагын дип әйткәндә. Нигә? Белмим, монда минемчә мәсәлән, әйдә менә карыйк, минемчә аны Юкары әле Габдулла Тукай ул татар язучыларына гына бирелә бит. Гомер-гомергә. И рус язучыларына да бирелә. Mesela benim iste kalsa bir yılını anlat birgenleri de Şamail yazışacağız. Şamail yazıyor. Asokun bit ol ne? Kazanını alı turunda yazmıyor bitinde. Грубо говоря. Харабыз, bilmiyorum. Benim de bir nitege Yok, benim проблема көрмей, çünkü benim işimden şunlap da Qozan yazıcısı, şunlap Qozan turunda yazа. Габдулла Тукай премиясы ул татар сәнгатенә һәм әдәбиятына өлеш керткән өчен бирелә бит, юкмы? Юкмы дисең? Аны була, ләкин без истә булса минем узган елда анда хәтта спонсорларга бирә иделәр. Менә продюсерлар. Күп эш бирде, инде проект эшләде һәм мен Тактелекомны әйтәсең? Мен Тукай премиясы, шундый ук сәер бит әйбер. Мин Осокинга каршы түгел, ул миңа бу исемлек арасында иң якын кешеләрнең берсе дөресен әйткәндә, мин теге фильмнарын караган кеше буларак, просто мин шуны беләсем килгән иде. Әгәр дә Габдулла Тукай премиясе ул татар иҗаты үстергән өчен бирелгән булса, Осокин монда бит инде, Яхин әле ничектер монда аңлап була име, теге каршылыклы булса да, теге татар исемнәре, татар ниләре. Менимчә, мин вакытлам шо булачак Сөембикә опера өчен. Әйтергә кирәк, кара, Сөембикә операсына күчкәнче монда әлеге исемлектә безнең 12 исем яки проект, яки иҗат җимеше шундый. Һәм 12сеннән яртысы анда язучылар. Һәм ансы да мине аптырата, ул димәк бу тренд кайсы якка бара? Элек язучыларга гына биргәннәрме аны? Һәм хәзер керткәннәрме композиторларны, фәләннәрне, яисә менә аның тарихын карарга кирәк. Чөнки ничектер бер яктан күп булып тоела, икенче яктан мин теге Габдулла Тукай премиясын алучы язучы һәм шагыйрьләрне генә беләм. Камал театры артистлары, актерлар көбейді. Мәсәлән, Кремльне төзекләндерү буенча эшләр алып барганда, бу соңгы елларда һәм түрдән дә проектлар. Бәлки беләсең, мәсәлән, турында бу тел турында галга күп, а проектлар аз. Ягъни менә шундый теге зур эш юк, димәк.
бар теге прохатной. Мисән, мин берничә көннәр карадым бер фильм, Япония фильмы, теге магазинные воришки дип атала. Кан премиясе алган. Һәм ул елны нигә биргәләр, аны чөнки башка булмаган кебек инде. Кемгә дә биргә кирәк, һәм һәр елны биргә кирәк инде. Ә менә сен бу теге ужлаган шундый бер вакыйга юк, нигәдер. Һәм менә бәлки бу шундый диагноз кебек, средний по температура попалась. Ул һәр премияның шундый шире. Тагын ширгә кайттык инде. Хәтерисезме, Оскарга, Оскар премиясенә бик күп претензиялар иде. Ел саен ни өчен моңа иң яхшы фильм бирелгән, сайлап булмый, бу реально недостоин анда. Быел гына менә Паразит ул ничектер кешеләрне аптыратты, шулай бит. Димәк, Оскар премиясына да шундый ук дәгъва кылучылар бар. Узган ел мәсәлән хәтта Алифны керткәннәр койсын. Без керттек аны. Вот без керттек все. Юк, керттек дип инде. Без тәкъдим иттек инде. Кагазларын әзерләдек. Интригасы булган инде. Монда интрига барасы юк. Димәк, һәм хәзер менә бу атнаның 27-се, 2 көннән соң булачак тантана премиясе. Искә төште менә. Шулай анда хәзер бу юлы булмаячак теге событие года вакыйга, ел вакыйгасы. Аны алып номинацияны һәм ул былтыр алып куйган. Анда бүлделәр 4 кеше арасында. Димәк, кара Радиф, белмәүчеләргә әйтик әле, тантана ул театр белән шөгыльләнүче профессионалларга Татарстанның премиясе. Татарстан күләмендә бирелә торган премия. Ул гелешендә гөрләп узайды, бик ошый аланда бөтен кеше җанлы шундый. Совершенно җыйлар, нидер шундый кеше вот хәтта аларны тыңларга кызык. Вот гадәттә кешегә бит инде сез буш сүз әйт, алар прямо будто әзерләгәннәр. Прямо теге роль кебек анда. Җанлы анда бар. Һәм бу ел без беренчедән онлайн зал, икенчедән ел тамашачысы сае. Ягъни нидер шоу булачактыр инде, бик кызык нәрсә ул ничек алар буша. Артистлар бер урында шулай күп җыела микән? Юктыр инде, хәт просто чыгачаклар, әйтерләр. Вот сез аласың дип. Ә син алмыйсың, хәтта килмә. Мин җиләңнәр. Килеп торма. Вот. Шуңа күрә мен әйтәм, бәлки елы шундыйдыр аны. Яисә кыюсыз кешеләр елы. Ләкин әйтеп узмасак тоже дөрес булмас. Менә мин бу исемлек арасында күрдем Газиев Идрисны, Идрис абыйны. Без аны хәтта подкастның берсендә әйтеп узган идек тә бугай. Беренчедән ул профессор, ялгышмасам шулай бит. Татар музыкасы белгече. Музыка белгече. Белгече дип әйтеп тә булмый, галим булып чыга бит инде. Галим, уникаль тавыш. Минемчә, шундый изләнүче кеше инде ул. Гөрне тормый хәзерге вакытта гел эстрада белән кешене күп сораулар бирә, без инде кая туктадык, кая без менә Идрис абый ничек тышынлап сүздән кешегә күчте күптән инде һәм аның дөрескенә күренә бу юнәлештә эшли ул бер туктаусыз. Кара, тагын мөһим әйбер, Идрис абыйның тагын нинди өстенлеге бар. Ул Башкортстан белән Татарстанның арадашчысы. Шундый беләсезме, теге народная дипломатия дип әйтим инде. Ул тегендә аны бөтен кеше белә. Казанда да аны беләләр. Һәм ул бу ике араны теге таптап йөрүче кешеләрнең берсе, һәм минемчә бу именно бу елны ниндидер актуальлыгы ягыннан минемчә Идрис абый ул чынлап та шулай бергә лаек. Башкалар лаек түгел дип әйтмим, бәлки мен кайсы бер әйберләрне белеп бетермим. Һәм минем беләсезме тагын нинди уй бар. Без аны сөйләшкәнебез дә бар. Без яшьләр исеменнән гомумән шундый бәлки провокатив булсын, ниндидер шундый заманча сәнгать үрнәкләренә, яисә анда спектакльме, биюме, рәсемме, без үзебез премия бирергә тиеш. Белмим, менә мин татарча сөйләшәмгә, мин тәкъдим итәм 26 апрель бәлки бергә җыелып, үзара сөйләшәбез, бернинди дә комиссияда, менә ишеттем, Разил Вәлиевне чыгарганнар икән һәм 3 кешене өстәгәннәр анда. Разил абый, кил безгә. Разил абыйны чакырабыз нитергә. Анда яңа Марат Әхметов, әлбәттә инде ул хәзер Дәүләт Советының бөтен шундый комиссия комиссия булганда Дәүләт Советыннан кем килә? Марат Әхметов хәзер килә, Марат Готыш киләчәк инде. Шул яңа кешеләр кертелгән, без үзебез шулай җыелып, минемчә ул бик объектив булачак. Һәм объектив та. Бик субъектив һәм бик объектив бер премия булачак. Исеменнән кирәк. Әйдә, вот кешегә әйтә, кем исеме булырга тиеш. Кемгә бирер идегез? Кемгә бирергә тиеш беренчедә, кемнең исеме булыр иде ул? Шуның өчен менә узган гасырда нинди шәхес
Менә бу үзгәрүчән менә безнең мәдәниятне кеше булыр. Менә кызык. Мин исем, ярый, языгыз комментларда, әйме, бәлки Рәдиф кара булай эшлик, кем комментта шундый иң кызыклы тәкъдим ясый, шуңа мин татарча яшәмнең толстовкасын бүләк итәрбез. Узган ел. Үзем киеп йөргән. Быелгы исемлек минем өчен кызыклы түгел. Шулай да ниндидер бәлки сюрпризлар булыр дип өметләнгән идем. Ул булмады, өметләр акланмады. Язучылар берлегенең 5 кандидатура тәкъдим итүе баштык кәефне төшергән иде. Шулай да бәлки комиссия кабул итмәс, яңадан бер кандидатура тәкъдим ителер дип өметләнгән идем. Бу булмады. Язучылар берлеге үз эченнән җаваплылыкны төшереп 5 кандидатура тәкъдим итә. Аның иң лайыклысын кем сайларга тиеш? Сладковский белән Славутский мыни? Язучылар берлеге бу чиракта президентның, комиссияның, министрлыкның ниндидер бер таянычы булырга тиеш. Алар бу вазифаны үзләренә алырга теләмиләр булып чыкты. Миңа рәссамнар берлегенең эше ошады. Без аларны 5 рәссамнар берлеге дибез. Үзара дусы яшәмиләр дигән сүзләр дә бар, ләкин алар бу чиракта бер кандидатураны тәкъдим иттеләр. Фәрдә Хасянованың кандидатурасы миңа бик ошый, һәм мин аны моңа лаеклы дип саныйм. Ул балалар китапларын бизәгән өчен тәкъдим ителә. Бик хөрмәткә лаеклы эш. Тагын бер кызыклы кандидатура Зөфәр Рәмиев. Яли бәлки ни өчендер Тукай энциклопедиясен эшләгән төркемне түгел, нәкъ менә бер галимне аерып тәкъдим иткән. Димәк, шулай дип санаган һәм бу кандидатура миңа ошый. Сөембикә операсына килгәндә, миңа бу опера ошамый, мин аны язганым да бар бу хакта. Мин аны Тукай премиясына лаеклы, татар халкына хөрмәт белән эшләнгән эш дип санамыйм. Бу минем фикерем. Минем өчен иң кызык сюрприз Тукай премиясына Йолдызның тәкъдим ителүе булыр. Әлбәттә, Йолдыз үзен тәкъдим итеп йөрмәячәк. Кемдер менә Йолдызны тәкъдим итсен дә, ул үтсен иде. Безнең икенче, өченче һәм шиксезлеккә кадәр хәбәрләр. Шиксез менә по тематика дәрес. Бу узган тапшыруда без онлайн әйберләрне сөйләшкән булса, хәзер дистанцион уку актуаль була башлады. Кемнең балалары баралар, программа урнаштырып хәзер дәрес ала. Кем балалары бар, улап җибәрде хәзер. Кем студент, алар шулай ук. Башта менә мин беләм, мәктәпләр алар бик тиз күчә, чөнки аларның бар вертикале. Вертикаль буенча төшә һәм ул бик тиз эшләнә. Хәзер Рафис Тимерхан Шири янда маска кигән укытучылар янынан да чаллыга барып килде. Һәм алар сөйләшәләр, ничек итеп нәрсәндә. Ничек итеп уку процессы көйләнгән. Менә студентларда мин үзем ни идем, шаһит идем, студентлар китте дә, алар WhatsApp аша теге алар биремнәр тараталар, шуннан җыелалар иде. Һәм юк иде шундый теге онлайн буенча уку турыдан-туры. Кара, мин укыгайдым. Менә бар безнең хәтта мәктәпләрне әйтәсен. Мин син белән риза түгел, чөнки аңлавымча анда һәрбер укытучы инде яңа усул таба анда. То есть ул сайлый бер платформаны, алар берничә бар платформа инде көйләнгән, ягъни анда бар инде бер учиру кебек, башкалар. Аны сайлыйлар. Анда бер качандалар шул кадәр ихтиҗга әзер булмаганнар. Алар серверга шәйндә, һәм хәтта анда берничә һәрбер предметка һәр укытучы яңа система төзинде. Мәсәлән, мин сезгә җибәрәм бу мессенджер аша, без дәресне бу әйбер аша үткәрәбез, дәрес теге ишләрне мин өченче әйбер буенча тапшырам анда, һәм кайбер анда теге проблема бар, тагын бар эшләүче әйтәниләр, һәм эшләмәүче инде. Әйме, эшләмәүчеләр утыралар, әйтәләр, ничә монда барысы да бит хатип бит инде. Мин инде 3 сәгать утырдым да таптым, барысын җавадым. Кешегә не эшли. Понимаешь, бу ел теге башы кайный, онлайн решал чатта утырасың. Син гадәттә мәктәп чатында утырып карасаң, минем утырган тәҗрибәм бар, ул вообще анда теге зоопарк просто анда, да, кеше бөтен нәрсә һәм син көндә менә шулай күрсәтә мәктәпләр бердә әзерле түгел бу әйбергә. Ул кирәк әйбер. Дөрес әйткәндә, чөнки мәктәп белән гаилә арасында хәзер теге бәйләнешләр тыгызрак булды, һәр кеше шунлап та күзәтә, ничек бала укый,
һәр дәрестә нәрсә алып эшләгәннәр, менә кем кызыгы булды, кем тавыш күтәрде, бер нәрсә эшләргә. Минем булса һәм синең ну белмим, минем мәктәптә вот нәрсә эшләдем, беркемдә билгеле булмады инде. Укыйлар инде 11 ел буе 10 ел укыйсың да, чыгасың да. Нәрсә, нинди дәресләр, нинди дәрәҗәдә укыткансың. Менә бу яктан күренә әзерлексез күп әйдерсеңә дә һәм кеше әйтә бит, бу якка позитив яктан карагыз, менә бөтенләй берне күрсәтте, безгә нәрсә кирәк, әйеме? Һәм син әйткәнсең бер тапкыр, кеше әйткәнсең миңа, менә Евровидениедә күчерелде, әйеме, Олимпиада күчерелде, менә дөньясы бетте. Минемчә, бераз нәрсә белән ул, ну, чагыштырып буланы. Мәсәлән, Казанда булган иде конка, әйеме, аннары трамвайлар килде, һәм трамвайлар конканы кыстырыклады, һәм теге конка ул барабызлар, конка атта йөрүче, трамвайлар инде электр белән, һәм барабызлар китә башлады. Әйеме, бәлки аларында ход язганнар иде, менә типа сложные экономические условия безгә кирәк, ну, диделәр. Әлбәттә, то есть просто бик тиз шартлар үзгәрде. Әйеме, бәлки хәзер дөнья шулай тиз үзгәрә башлар. Элекке ураштак әкрен генә түгел. Ой, менә без утырдык телефон белән, хәзер алай башка телефоннар, әйеме, һәм бездә WhatsApp-лар бар. Юк, менә бац, хәзер башка әйтәләр. Всё. Кемнең WhatsApp-ы юк, 5 ел төрмә ачып, вот обязательно зашиваешься на WhatsApp, да, белмим. Менә син телефонын чипирование буларга тиеш. Вот белмисең нәрсә дөньясы, бәлки хәзер тиз генә вакыт узыра бала, аны белмим, аны булай да тиз бара иде бит инде. Вот так да тизрәк бар икән. Бездә хәтта синең белән подкастны тизрәк башлады. Әйе. Безне дә нитте. Мин мондай берне күрәм, син утырдың мәсәлән, бераз ялкауланып, үзең типлыйсың, ну, барча да шәп, менә сиңа бирделәр. Кирәк не еме, һәм әлбәттә, ну, беркемгә дә әйтмим, бу бик шәп, теге хакта әйтәләр, менә Аллаһ Тәгалә безне каргады, ул безгә дәрес бирде, теге тәҗрибә. Ну, понятно, син комментлар. Я комментлар. Ләкин мен там яра, это булай да кабул итеп була, типа, ну вот, без кабул итәбез, рәхмәт сиңа. Ну, просто условия задачи үзгәрде, яңа уен. Кайбер укытучылар электә дистанцион рәвештә укыталар иде инде, ну андыйлар әз күп түгел. Нинди авырлыклар? Беренче тәҗрибә булмау, аннан соң икенчедән шул ук матди яктан анда яхшы ноутбук кирәк, яхшы интернет кирәк укытыр өчен. Ул бөтен укытучыда юк дип беләм. Аннан соң һәр укучыда да булмаска мөмкин интернет белән ноутбук. Мәсәлән, анда күп кенә гаиләләрдә берничә бала бит, ләкин компьютер берәү генә. Шуңа күрә ничек кулланачаклары бер компьютерны билгеле түгел. Хәзер күп кенә ата-аналар да дистанцион рәвештә эшли. Шуңа күрә аларның үзләренә дә компьютер кирәк була. Менә шул икенче авырлык. Вот. Җиңелчә карыйлармы балалар юкмы? Әлбәттә җиңелчә караячаклар. Монда инде күбесенчә ата-анадан тора, чөнки укытучылар балалар өйдә булгач аларны бөтенсен контрольдә тотарга авыр булачак. Ата-аналарның контроле кирәк булачак. Но ярый да ата-ана өйдә икән бит. Ата-ана эштә күп очракта. Шуңа күрә контроль астында була алмый инде балалар. Минемчә, барыбер Татарстан ул бу әйбергә иң әзерлек республика булып чыгачак. Менә күрерсең. Чөнки аңлар шундый критический ситуацияларда. Әллә алып чыгам. Монда Татарстан байрагын куерсың, әллә Татарстан турында сөйләгәндә теге горурланып син. Кара, нәрсә турында? Алдынгы булып чыга, чөнки критический ситуацияларда бик мөһим шушы вертикальның булуы. Нәрсәле? Вертикальның Россиянең гомумән вертикаленең бишеге ул Татарстан. Башкалар әле аңа күнегә башлаганда ул бездә инде көйләнеп беткән иде. Шуңа күрә менә Рафис Тимерханович ул йөри шәһәрдән шәһәргә тикшереп, һәрбер анда мәктәпкә кереп карап, минемчә ул бик тиз бездә көйләнеп бетер. Ул ничектер безнең җәмгыятьне алга алып бара дип мин әйтмәс идем. Безнең менә җәмгыять ягыннан теге онлайнга күбрәк күчеп, шул дистанцион укытуларга күчеп, безнең үзебездә дә шундый проблема булды бит. Менә без ачык университетны сөйләшкәндә,
Без әйтәйдек, әйдәгез онлайн ясыйбыз. Онлайн гына нитәбез, бер студияда төшерәбез, кеше дә җыеп тормыйбыз. Менә без әгәр дә шушы үзебезнең психологияны үзгәртеп, безнең кебек шундый берләшмәләр аңа җавап итеп, яңа продуктлар чыгарса, минемчә ул бик әйбәт булачак. Һәм монда чисто экономика, менә мин экономиканы бик яратам, чөнки ул математика белән бәйле. Икътисадны яратам. Ни өчен дигәндә, монда хәзер белем икътисады дигән шундый төшенчә бар, экономика знаний. Ну, менә ул гади итеп аңлатсаң, программистлар шул Силиконовая долина утыралар анда. Һәм алар тагын бу ситуациядән җиңәләр. Чөнки алар инде күнеккән, үзе генә утырып, идән, интернет аша, ноутбук белән бер үзе эшләп, командада шул ук вакытта. Шул ук вакытта ул менә ул компьютер аның иң якын дустынды. Аңа кирәкми теге отделлар, ниләр, кагазьләр әзерләп, бюрократия. Һәм менә бу экономика знаний ул җиңә. Һәм минемчә мөһимрәк ничек итеп менә ул мәктәп или анда дәүләт структуралары моңа ничек җавап бирәләр түгел, ә менә бизнес һәм без, мәсәлән, в нашем конкретном случае татар ниләре берләшмәләр моңа ничек итеп җавап бирә, ансы мөһимрәк. Әлегә менә карадым, әлбәттә бүген аларның, бүген дип инде без чыгарганда инде узган була, онлайн Илдар ул менә молодец. Ул яхшы сизә. Без синең белән сөйләштек кенә ничек маркетинг кулланырга бу вирусны, һәм ул куллана. Хәзер онлайн лекциялар укый. Беренчесе Алтын Урдада чума турында. Бик туры килә темасы да, ул махсус аны сайлаган. Беләм инде, шуны маркетинговый баш миендә. Беренчедән безнең офиста без карантинга киттек, ягъни бөтен кеше читтән эшли хәзер. Шуңа күрә безнең офис бушады. Һәм шул вакытта без аудиостудия булдырдык. Менә ул аудиостудия, мин шунда утырам. Беренче эфирга әзерләнеп. Һәм уикилдә ни өчен без менә бу инфоповодны кулланып, нинди кызык әйбер эшли алабыз. Һәм ни өчен онлайн? Беренчедән бөтен кеше онлайнга күчте. Без дә онлайнга күчәргә булдык. Һәм икенчедән онлайн күрсәткәндә теге сыйфат ягыннан сиңа зур ничектер поблажки. Татарчасы ничек икән? Ясыйлар, ягъни сездән артык күп таләп ителми онлайн булганда. Без менә лекцияларны бик теге сыйфатлы, матур итеп эшләргә тырышабыз. Онлайн булгач, сыйфаты начар булса да, аны тиз эшләп була. Һәм артык күп тәнкыйть булмастыр дип уйлыйм. Менә шулай эшләп җибәрдек. Тиз генә Рашат белән уйлаштык та, Рашат Якупов. Ул кешеләр тапты тиз генә, һәм кешеләр кызыклы темалар тәкъдим итте. Менә бу Алтын Урдада чума һәм Фәнзилә апа коронавирусны бәйләп куйды монда фольклорга. Шуңа күрә шулай башлап җибәрдек. Тиз генә 1-2 көндә диярлек. Минемчә монда теге шулай хәзер менә шундый вакыт бүтән теге җитәкчеләр ничектер ачык форматларга алар күрсәтергә кирәк. Менә без дә трендта без эшлибез инде, һәм филармония күрсәтә безнең концертлар, Тинчурин, Кореев театры бүген булырга тиеш, шулай Алмачуарны күрсәтергә җыйналган. Минемчә менә монда синең бит который контакт тамашачы белән, аны белән үзелмәскә тиеш, һәм ничектер аны да җулап карарга кирәк. Нинди, яңача. Чөнки кеше әйтә, менә без бүтән берләр ала бирсә бетәчәк, һәм дөнья үзгәрер. Һәм иске рәвештә без просто кирегә кайта алмыйбыз. Все, то, что у тебя булды, и все, доставка була, бүтән рестораннар ачыла, юк рестораннар юк булачак. Бер елга ике тапкыр кырып булмый инде. Фирма юк булачак. Бүтән форматы үзгә, бәлки хәзер вакытта без кеше мәсәлән азрак ажалыша башлаячак. Менә шул онлайн бүтәнләй теге. Юкка гына юк, кул бирешеп исәнләшмәячәк. Юкка гына бәлки менә бу онлайн форматта үсә башламаган мөмкин. Һәм нәкъ кеше дөньясы башкача булачак. Кем аңа әзер булачак?
Һәм нәһәт әзерләнеп булырга тиеш. Син әзер инде бу. Көтеп утыру түгел ул. Теге менә хәзер бетәчәк, әйме аннары менә без кире кайтачакбыз үзебез. Рәдиф, кара, тәмамлыйк һәм ахырда әйтергә кирәк, мин уйлыйм, безнең тапшыру чыкканда инде ул билгеле булачак, пресс-релиз таралачак. Мин татарча сөйләшәм дә быел онлайн уза. Үз өстебезгә шундый риск алмыйбыз. Икенчедән ул безнең ураза вакытыда, шулай бит. Без студиядә берничә камерага шундый 6 сәгатьлек, дөньяда беренче тапкыр менә 6 сәгатьлек акция уздырабыз. Аны онлайн карап булачак. ВКонтакте челтәрендәге Мин татарча сөйләшәм группасына язылыгыз, анда анонслар чыгып бара. Аннан алда без элекеге кебек шулай ук социаль дәүләт органнарының социаль челтәрләрен Бауман урамында брәнләп кенә инде. Безнең волонтерлар йөреп чыгачак, тикшереп, алар татарча хезмәт күрсәтәме, юкмы, һәм башкалар. Шулай ук менә артистлар белән эшләп карыйбыз. Кыска гына теге онлайн кыздыру ысулы буларак, шулай онлайн алар үз концертларын бирәчәкләр. Һәм күп кенә башка яңалыклар, аларны күзәтеп барыгыз. Һәм безнең максат, Мин татарча сөйләшәм акциясына менә ничә 10 меңгә якын кеше килә иде. Шул 10 мең кеше онлайн караса, без бик довольны Бераз гына канәгать булырбыз. Да, шулай бераз гына. Чөнки безнең өчен шундый чынлап та челлендж, алдыбызда шундый сынау тора. Без бер кайчан да онлайн рәвештә бер туктаусыз 6 сәгатьлек лайв эшләгәнебез юк. Эшләп карыйбыз һәм бәлки безнең теге тоже дөньяга караш үзгәрер. Менә шуны белән шул. Tamam. So